Фестивальнең максаты беренчедән яңа әсәрләр җырлар тудырырга һәм әлбәттә яңа авторларны бер-берсе белән тоташтырырга, таныштырырга, чөнки җыр бит ул, җырчы, композитор һәм шагыйрь. Алар бергә булсалар, алар бергә иҗат та итә алалар. Максаты безне барыбызны да менә ничектер бергәләштерергә. Чөнки без төрле төбәкләрдән, бөтен кеше кемдер консерваториядә укыган, кемдер менә нидер училищеларда гына бетергән, һәм без җырчылар арасында үзебезне беләбез, ләкин композиторларны белмибез. Эстрада композиторларын дип әйтик, менә бу проект, бу лаборатория безне берләштерде, таныштырды, без яңа ниндидер фикерләргә, уйларга, нәтиҗәләр эшләдек үзебез өчен. Беренчедән безне яшьләрне, композиторларны, җырчыларны, шагыйрьләрне берләштерү иң зур максат инде, һәм яңа җырларны чыгару, яңа буынга, яңа җырчыларны ачу. Шулай композиторларны, шагыйрьләрне менә шундый төп максат инде. Менә шундый талантлы кешеләрне күрергә кирәк, һәм менә бу проект барысын да безне күрсәтә, берләштерә, һәм без бик дуслаштык. Бик матур җырлар килеп чыкты, һәм бүгенге концерт ул инде менә шундый финаль нокта. Һәрбер кешенең күзе яна, инициативалары бар, һәм мине менә бу обстановка бик илһамдыра, һәм яңа җырларны чыгарырга һәм тамашачыга күрсәтергә бик телим. Менә күргәнегезчә, форматы дигәннән эстрада симфоник формат инде, бу кызганча каршы соңгы вакытта бик еш ишетелә торган жанр түгел безнең Казанда. Бу менә без максаты шуны торгызу, сыйфатлы яңа татар җырлары иҗат итү, аларны тиешлечә сыйфатлы итеп башкару. Менә шуңарга бер этап буларак шушы фестиваль лабораторияны күрәм. Беренчедән, миңа калса, бу бик әйбәт проект, һәм бу бик көтелгән проект. Үзем музыка өлкәсендә кагылышлы кеше буларак, инде бу минем өчен бик яңа һәм кирәкле әйбер. Мин моны күптәннән көттем, һәм бу Аллага шөкер менә тормышка ашты. Беләсезме, безнең өчен яңа ачылышлар, яңа талантлар, яңа исемнәр, композиторлар, авторлар. Мәсәлән, минем җырым турында рәхмәт сүзләре генә мин белдерә алам авторларыма, Гөлназ Закирова белән Рузаль. Һәм әлбәттә тере тавыш бүген безнең тере оркестр Ильяс Камалов җитәкчесенә. Бу безнең киләчәгебездә барыбер тере тавыш һәм тере җанлы музыка, ул барыбер ничектер җиңәргә тиеш. Во-первых, я хочу сказать, что это все-таки не фестиваль, это лаборатория. Мы не были ограничены какими-то рамками, то есть мы создавали песни всей душой, всем сердцем и могли это делать так, как нам желает наше сердце. Целью, такой, может быть, задачей даже состояла в том, чтобы собрать самых талантливых композиторов, поэтов и исполнителей со всей республики, объединить их по жеребьевке в группы. Мы тянули жребий и попали в группы. Мы не знали, в какую группу мы попадем. Попались в группы, и как раз-таки эти группы должны были сочинить какую-то свою песню. Яш композиторлар, яш шагыйрьләрне, яш җырчыларны да шунда ук бер рәттән менә электәге кебек, электә композиторлар, шагыйрьләр, җырчылар бергә җыелышып, хәтта менә Зилә Даяна Соңгатуллин минем укытучым да сөйли аны. Без бергә җыелышып, кайсы җыр кемгә ничек туры килә, тавышка, менә шуңа күрә дә ул профессионал композиторлар, профессионал шагыйрьләр язганнар. Кемнең җырлыйсын белеп җыр туган. Менә бу да безнең җыр проекты да миңа калса шундый максат тотырга тиеш, һәм бөтен яктан да, композитор ягыннан да, шагыйрь ягыннан да, җырчы ягыннан да хисләр берләшеп, уйлар, фикерләр берләшеп, профессиональ җыр туырга тиеш.